фольклор ансамбле репертуарында керәшеннәрнең борынгы халык җырлары һәм биюләре. 22 ел коллектив район һәм авыл мәдәният йорты сәхнәсендә чыгыш ясый. Авыл китапханәсе тарафыннан Карандашлар дип аталган балалар ансамбльдә булдырылган. Максатлары керәшен халкына гына хас традиция һәм йолаларны, киемнәрне саклап калу. Этот головной убор называется суракей. Мы его по старым образцам сделали уже сами своими руками. Һәр бәйрәмне әби бабалары үткәргән төсле бәйрәм итәләр монда. Крещение көнендә дә янсуарлылар Кашману бәйрәменә җыелдылар. Үзем татар булсам да, мин бөтен милләт халкын бик яратам, хөрмәт итәм. Менә бу бәйрәмне. Мин бу бәйрәмне дә бик хөрмәт итәм, яратам. Зурлыйм. Бу безнең бәйрәмебез 7 январьдан башлана. Керәшеннәрнең Рождество 7 январь ул безнең дәвам итә 19-на хәтле 19 Кашману. 13 көнне йөзек салдык, йөзек салу бәйрәме. Менә бүген Кашману бәйрәме ул 3 көн дәвам итә. Без җыр белән хәзер ансамблебез белән суга барабыз. Аруландырган су, без авыл халкына аруландырган су ташыйбыз инештән бүген. Җырлар белән милли костюмнар киеп, халык авыл урамнары буенча җирле елгага төшә. Аннан изге су алалар һәм авылдашларына алып кайтып бирәләр. Хуҗабикәләр исә кырылган табыннар белән каршы ала. Кашмаган көнне бик зурлап бәйрәм итәбез. Һәр өйдә тәмле ризыклар пешерелә, тәмле исләр чыгарыла, яшьләр җыелып, милли киемнәр киеп, үзебезнең инештән су алып кайталар, аруландырган су. Аны без инде кирәккә кулланабыз. Еллар буе шул судан файдаланабыз. Ул бер дә бозылмый. Аның тәнгә дә, җанга да сихәте бик зур. Мондый бәйрәмнәр вакытында катнашучыларга авылның күпчелеге кушыла. Милли киемнәр киеп, Казан шәһәреннән туганнар да кайта. Бәйрәм күңелле массу күләм элеккегәчә үтә.